Төмән өлкәсенең Төмән районында Татарстан көннәре узды. Салайыр авылы мәдәният йортының сәхнәсендә 120 чыгыш, 400-дән артык катнашучы. 2 атна дәвамында артистлар татар авылларында халкыбызның иҗаты белән таныштырачак. Гала-концерт 28 мартта булачак дип көтелә. Төмән районы Салайыр авылында татар мәдәнияте көннәре беренче тапкыр уза. Төмән өлкәсендәге 15 татар авылының берсе ул Салайыр. Фестиваль ачылу тантанасына 500-дән артык кунак килде. Авыл мәдәният йортында аларны җыр һәм җирле осталарның күргәзмәсе белән каршыладылар. Татар мәдәнияте көннәре Төмән районында ел сайын уза. Бу өлкә фестиваленең төгәлләү этабы. Сәхнәдә бер юлы берничә конкурс уза. Түгәрәк уен, халык иҗаты һәм иртәнге йолдыз. Фестивальне оештыручылар Бөтен дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиллеге, Төмән өлкәсендә яшәүче татарларның Сибир татар һәм татар милли мәдәни өлкә бүлгесе һәм төбәк хөкүмәте каршындагы милли эшләр комитеты. Важно то, что мы вместе сообща взаимодействуем, то, что мы бесконфликтно живем, работаем и развиваем нашу территорию. Сегодня мы сюда приехали за хорошим настроением. Я думаю, вы приехали с такими же намерениями. Пусть все так и будет, иншаллах. Төрле жанрда 120 чыгыш. Катнашучылар балалардан башлап пенсионерларга кадәр. Һәрбер муниципаль берәмлек җирле талантларын җибәргән. Мулла шавылы 12 номер тәкъдим итте. Аның горурлыгы ансамбльләр, зурлар өчен 6 һәм балалар өчен шулай ук 6 ансамбль эшли. Муллашылар шаярып җыр һәм бию 1000 төрле авырудан дәва диләр. Түгәрәк уен Бөтен Россия конкурсы җиңүчесе Пышны ансамбле Сибир татар җырларын башкарулары белән атаклы. Бу конкурска алар ир-яңа костюмнарда тиктергәннәр. Без Луиза Сурметова Ильясованың китабын алдык да, анан ачтык да, рәхәтләнеп шушы вай бәгырем бу йырны язып алган Талымхатта яшәгән, ана Каскарага күчкән Шәмсия апа, Насировадан Мәксүмә әби, Сабира йырлыйтын. Ну, безнең әти-әниләребез шушы йырны ел йырлап үткәннәр. Каскар мәдәният йорты татар иҗат төркемнәренә бик бай. Ул Каскар, Янтык, Янбай һәм Турай авылларын берләштергән. 13 ансамбль татар мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклап килә. Иң яраткан үзебезнең татар поэтасы Мөнирә Хусмәтуллинаның йырын сайлап алдык. Татар халкын дигән бу йыр күңелебезгә шул кадәрлек ятып калды. Аны яратып, бөтен күңелебез белән йырлагала серләнеп, касыр яңкәле дип килдек. Жюри әгъзалары катнашучыларның күп булуыннан канәгать. Бу халык иҗатына кызыксыну артуны дәлилли. Ләкин фольклор чыгышлары саны кимегән. Сәхнәдә чыгыш ясаучылар шул ук элеккеге башкаручылар һәм төркемнәр. Районга мәдәният өлкәсендә эшләүче яңа белгечләр кирәк ди жюри әгъзалары. Белгечләр булган җирдә әлбәттә уңышлар күренә, ярылып ята. Белгечләр җитешмәгән җирләрдә инде башлангыч шундый түбәнрәк дәрәҗәдә дип әйтәсе килә. Бәлки безгә мастер-класслар өйрәтә торган семинарлар үткәрергә кирәктер өлкәдә, өйрәтергә кирәк, сөйләргә кирәк. Халык иҗатын карарга тамашачы зал тутырып килгән. Алда 2 атналык гастрольләр. Максат Төмән районында яшәүче барлык татарларны халык иҗаты белән таныштыру. Артистлар үзләрен күрсәтсә, тамашачылар күршеләрнең иҗаты белән таныша. Төмән районының 15 татар авылының барысында да диярлек мәдәният йортлары бар. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.